Һәм ахыргы хәдис бүгенгә кала алейхи салату вассалам, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вассалам әйтте: "Ман җаххаза газиян фи сабилиллахи факад газа. Ва ман халафа газиян фи әһлихи би хайрин факад газа." Аллаһ юлында сугышчыны әзерләгән кеше үзе шушы хәрби гамәлләрдә катнашкан кеше дип исәпләнә. Ә мөҗаһид гаиләсе турында тиешленчә кайгырткан кеше үзе хәрби гамәлләрдә катнашкан кешегә тиң. Без сезнең белән әле генә алдагы хәдистә җихадның нәрсә икәнен аңлатып үттек, әйеме? Дөрес җихадның. Һәм шушы дөрес җихадка әгәр берәр кеше икенче кешене әзерләсә, мәсәлән, ат бирә дигәндә, акча бирә һәм башкасы, башкасы. Һәм ул үзе дә бармаса да бу сугышка, ул шушы җихадта үзе катнашкан шикелле үзенә әҗер савап ала, хәтта бармаса да, әгәр дә башка кешене әзерләсә шунда. Һәм шулай ук, әгәр берәр кеше Аллаһ юлына чыгып китә икән, аның бит гаиләсе кала, аның бит әти-әнисе кала, шулаймы? Һәм калган кешеләр шуның гаиләсен һәм әти-әнисен кайгырталар икән, булышалар икән аңа, алар шушы җихадка барган кебек үзләренә әҗер савап алалар. Һәм тагын бер тапкыр кабатлап әйтәбез, җихад дидек, ул дөрес җихад. Кагыйдәләргә һәм шартларга туры килгән. Әйеме? Һәм шулай галимнәребез әйтә, шушы мөҗаһидкә керә Аллаһ юлына гыйлем алучылар ди. Аллаһ юлына гыйлем алучылар. Кемнәр гыйлем алырга дип чыгып китәләр. Һәм кем аларга булыша икән, алар да шушы гыйлем алган кешенең әҗер савапларын үзләренә алалар. Шуның кадәр үк. Ә гыйлем алуның әҗер савабы нинди зур икәнен без сезнең белән укыдык һәм беләбез. Әлхәмдүлилләһ. Һәм шулай бу гыйлем алырга чыгып киткән кешенең гаиләсе кала, әти-әнисе кала. Һәм әгәр дә калган мөселманнар аның гаиләсенә, аның әти-әнисенә булышалар икән, алар шулай үзләренә бу кешенең әҗер савабын алалар. Бу кеше кадәр үзенә әҗер савап алалар. Ләкин монда без әйттек, гыйлем алырга чыгып китә дип. Күп кеше уйлый, булышырга кирәк дип, бар тик каядыр гыйлем алырга башка илләргә, башка шәһәргә чыгып киткән кешегә дип. Юк. Шулай ук монда керә синең шәһәреңдә яшәүче, синең авылдамы, шәһәрдәме яшәүче гыйлем таратучы, гыйлем алучы. Ул да шулай ук бу хәдискә керә һәм ул да шулай ук мөҗаһид иншалла. Чөнки ул иртәдән кичкә кадәр гыйлем ала. Гыйлем тарата сиңа. Сиңа дөрес юлны күрсәтә, уттан сине саклый. Сиңа җәннәт юлын күрсәтә. Кызганычка каршы, бүген безнең җирлектә кешеләр моңа игътибар бирмиләр. Күп кеше уйлый, садака бирү ул мәчет кенә салу дип. Мәчетләр салалар да салалар. Бүгенге көндә күпме мәчет, анда кеше юк. Намаз укучылар гына түгел, хәтта имам да юк. Иман юк. Бүгенге көндә безнең җирлектә күп мәчетләрдә имамнар хәтта дөрес итеп намаз укый белмиләр. Гыйлемнәре юк. Кешеләр бүгенге көндә бүгенге көндә кешеләр гыйлемне гыйлемгә дөрес бәя бирмиләр. Мәчет салуда ни файда? Мин әйтмим мәчет салырга кирәк түгел дип. Ләкин мәчет салуда ни файда, әгәр анда намаз укучылар юк икән? Әгәр анда намаз укучылар юк икән, хәтта бу мәчеткә куерга имам да юк. Гыйлемле, гыйлемне, динне дөрес аңлаучы имам да юк. Һәм шуңа күрә күрергә, һәм шуңа күрә күрергә туры килә бүген кешеләр бүгенге көндә җаһиллектә, белемсезлектә, имамнар гына түгел, башка кешеләр дә. Әлбәттә, әгәр дә имамнарның, муллаларның гыйлемнәре юк икән, ничек инде башка кешеләрдә гыйлем булсын? Бүгенге көндә кешеләрне алдалыйлар. Кирәкмәгән гыйбадәтләрне кылалар. Өчесен, җидесен, кырыгын, елын, ясин уку, әллә нәрсәләр, пәйгамбәребезнең туган көннәрен уздыралар. Болар бит, болар бит барысы да шәригатьтә юк. Болар бит барысы да безнең динебездә юк. Кызганычка каршы, хәтта кешеләргә бу әйберләрне эшләргә кирәк дигән муллалар үзләре дә боларны диндә бар дип уйлыйлар, чөнки аларның гыйлемнәре юк. Һәм кызганычка каршы шулай ук аларның арасында бар кешеләрне алдалаучылар. Алар беләләр аның юк икәнен. Һәм шуңа да карамастан кешеләргә бу гыйбадәтне әйтеп, кирәкмәгән. Бәйрәмнәрне уздырып, кирәкмәгән ашлар уздырып, кешеләрдән акча җыеп, кешеләрне алдалап йөриләр. Һәм болар барысы гыйлемсезлек нәтиҗәсе. Бүгенге көндә күпме, мин әйтмим инде гыйлем алырга чыгып киткән кешеләр турында. Хәтта синең авылыңда, синең шәһәреңдә күпме гыйлем таратучы, әле күптән түгел генә укып кайткан кешеләр бар, мөселманнар бар, яшь малайлар бар. Алар турында уйлап та бирүчеләр юк. Ничек алар эшләр? Алар көне-төне гыйлем таратып йөриләр, дәресләр уздыралар. Бер дәресне бирү өчен бер сәгать. Кимендә 3-4 сәгать өйдә башта әзерләнергә кирәк. Үзенә гыйлем, үзенә гыйлем алырга кирәк. Ул эшләми, гыйлем тарата. Неужели синең башыңа килми, ничек ул эшли? Каян ул акча ала? Аның бит гаиләсе бар, аның бит балалары бар, аның бит хатыны бар. Ничек ул аларны туендыра? Ничек ул үзенә кием ала? Ничек син шуның турында уйламыйсың? Шуңа күрә, әгәр кеше мөҗаһидны, Аллаһ юлында торучыны әзерли икән, ул әйләнеп кайтканчыга кадәр аның әҗер-савабын ала. Һәм шулай ук, әгәр берәр кеше Аллаһ юлында торучының, Аллаһ юлында чыгып киткән кешенең гаиләсен караштыра икән, гаиләсенә булыша икән, әти-әнисенә, ул да шушы Аллаһ юлында көрәшүченең үзенә әҗер, савабын ала.